Хайырлы күн. Біз Отан Татарстан газетасының Мұсажәл истәлігіне күрәш турнирына бағышланған матбуғат конференциясына жиылдық. Һәм біздің қонақтарыбыз Татарстан Республикасы спорт министрінің бірінші орынбасары Халил Хамитұлы Шайхетдинов, Отан Татарстан газетасының баш мөхәррире Гүлнара Ильясқызы Сабирова, Татарстан Республикасы Күрәш федерациясының башқарма директоры Рауил Гарифулла улы Хайруллин, Биектау районы башқарма комитетінің яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Нәфис Наил улы Миңнебаев. Мин беренче сорауны бу матбугат конференциясының төп гаепле кешесе дип әйтик. Отаным Татарстан газетасының баш редакторына, баш мөхәрриренә бирер идем. Гөлнара, менә бу безнең бит инде матбугат чаралары күп. Нәкъ менә Отаным Татарстан газетасының шушындай көрәш турнирын уздырырга алынуы ул нәрсә белән бәйле, бераз тарихы турында да әйтеп китсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Әлбәттә, моның спорт ягыннан әһәмияте турында безнең профессионаллар сөйләр. Татарстанның атказанган спорт мастеры Халил Хамитович, СССРның спорт мастеры Равил Гарифуллович бар. Безнең өчен әһәмияте, әлбәттә, Отан Татарстан газетасында һәрвакыт милләт темасы төп тема булды. Һәм көрәш ул безнең милләтне саклаучы һәм милләтне танытучы иң төп чараларның берсе. Отан Татарстан газетасы шул идея белән 57 ел элек башлап җибәргән әлеге турнир. Әлбәттә, монда төп эшләрне башкаручылар ул спорт министрлыгы һәм көрәш федерациясе, без күбрәк идея ягыннан, журналистларга таныту ягыннан шул нисбәттән эшлибез. 57-нче тапкыр быел уздырыла. Тарихка күз салсак, иң күп танылган көрәшчеләр дә бар. Әлеге турнир аша мин белүемчә зур мәйданга чыккан көрәшчеләр исеме бар. Безнең өчен бу әлбәттә газетаның исемен танытуда һәм шушы көрәш үсешенә, милләт үсешенә бер өлеш кертүдә. Рәхмәт, сораулар. Муса Җәлил истәлегенә бәйле булу. Муса Җәлил бит инде безнең азатлык һәм батырлык символы. Быел ул аеруча үзенчәлекле мәгънәгә ия, чөнки безнең бөек җиңүнең 75 еллыгы, Тайсырның 100 еллыгы, менә шушы зур даталар кысасында уза әлеге турнир. Моның мәгънәви әһәмияте шуңа да бәйле быел. Рәхмәт. Халил Хамитович, менә көрәш дөньясында бу турнир нинди орын алып тора, сез ничек уйлыйсыз? Хәерле көн, хөрмәтле безнең бүген пресс-конференцияга катнашучы коллегалар, дуслар. Безнең инде Отан Татарстан газетасының Муса Җәлил истәлегенә көрәш турниры ул дәрәҗәле турнирларның берсе. Гомумән көрәшчеләр дә, команда вәкилләре дә бу ярышта катнашып, җиңүне зур җиңүгә сайлар, чөнки анда бик зур көчле конкуренция, көндәшлек бик күп. Көрәшчеләр арасында, командалар арасында Гүлнара Ильясқызы сөйләп китте. Менә Отан Татарстан газетасының ничек авыр елларда заманнарының шушыны саклап калып, шушы көннәргә кадәр шул дәрәҗәгә җиткерү буенча без шуңа күрә бик рәхмәтле безнең газетабызга. Үз чорында нинди генә катлаулы еллар булмасын, авыр заманнар бу көрәш бәйгесен бүгенге көннәргә кадәр алып килеп җиткерү белән. Билгеле, аның кондашлар санында бик күп, 400-гә якын көрәшче килә. Безнең анда 45 команда, күрше Башкортстан, Мари Эл, Чувашия республикаларында да катнашалар. Бу ярышларда тәүге тапкыр. Аның инде үзенең тарихы бар. Тарихында менә 50-нче тапкыр үткәрелә. Аннан соң инде әйткәнемчә анда Балташ командасы монда 13 тапкыр җиңү яулаган бу турнирда. 9 тапкыр Ярчаллы, 6 тапкыр Әлмәт командасы, 5 тапкыр Нижнекамский һәм 3 тапкыр Зәй командалары җиңү яулаган. Инде шәхси җиңүләргә килгәндә Ярчаллы шәһәрендә безнең танылган көрәшчебез Айрат Гилаев 12 тапкыр җиңүче булып танылган. Айдар Хәйретдинов Балташтан безнең 9 тапкыр җиңү яулаган. Ильяс Галимов шулай ук 9 тапкыр Әлмәт шәһәреннән. Ахмизанов Инләр 9 тапкыр. Менә безнең Раил Нургалиев бүгенге көндә Биектау районы өчен чыгыш 8 тапкыр. Аның тоже мөмкинлеге бар бу рәткә танылырга. Билгеле, безнең ул көрәш бүгенге көндә ниндидер спорт төре итеп кенә карамыйбыз. Без аны сәнгатебез итеп карыйбыз. Безнең инде ул татар халкының саклап кала торган бер үзенең бер үрнәге, ул үзенең. Шуңа күрә бүгенге көндә без менә бүген федерация белән программа ясап атабыз. Аны киләчәктә без кабул итеп, хөкүмәт җитәкчелегенә чыгабыз, Алла бирсә.
Бүгінгі күнде міне статистиканы барлап келеміз жаңартып. 10 мыңнан бүгін күреш белән шөгыльләнәләр безнең, татар көрәше белән. Бүгін 236 кавер бар, 200-дән артык безнең тренер эшли. Билген районнарда yüzü бассейннары, хоккей, дворецлары төзелү, аннан соң универсал заллар төзелү. Безнең яшьләребезнең авыл җирендә дә көрәш элек кемдер ничек спортзалда көрәш белән шөгыльләнсә, бүген спорт төрләре күбәйде авыл җирлегендә дә. Шуңа күрә һәрбер малай инде хоккейчи буласы килә, Барс командасында безгә инде киләчәктә үзебезнең татар көрәшебезне саклап калу өчен зур эшләр алып барасы бар. Менә инде Равил Гарифович безнең башкарма комитеты рәисе районнарда, шәһәрләрдә йөри, Аллаша район хакимиятләре белән мин дә менә көндә түгел район вәкилләрен җыйдым, шу статистикадан карап, кайсы районда безнең шөгыльләнмиләр, кайда соннары, кайда безнең нәтиҗәләр юк, аларга инде бурыч куелды, быелгы елда бу юнәлештә активрак эшләргә дигән. Шуңа күрә ышанам, киләчәктә менә бу турнирлар, бу бәйгеләр безнең көрәшебезне саклап калу, инде Гөлнар Әлиясов киткәнчә инде безнең герой шагыйрыбыз Муса Җәлил быел бөек җиңүнең 75 еллыгы, безнең инде никтер көрәшчеләр генә спортчылар әзерләү түгел, патриотик яктан яшьләребезне тәрбияләргә менә дигән үрнәк. Мин ышанам, Биектау районында инде безнең хакимият башлыгы, безнең тренерыбыз, остазыбыз Рөстәм Галиевич ул көрәштән ярата, аның белән яши торган шәхес. Мин ышанам, миннән ачылышларындалар бүгенге көндә бик матур итеп әзерлиләр, бик кызыклы, югары дәрәҗәдә үтәр дигән өмидтә калам. Рәхмәт. Равил Гарифович, менә бу көрәшнең турнирның районнарда уздырылуын ни сәбәп шундый карар кабул ителгән иде һәм көрәшчеләр моны ничек үзләре бәяли бу турнирны? Кирәк, исәмсез, бу без инде киләбез иң зур, иң мәртәбәле турнирга 1964 елны беренче тапкыр бу турнир үткәрелә. Ул елларда ул вакытта ватаным Татарстан исеме белән аталмый. 65 елдан башлап, менә хәзер инде әйтик, почти 65 ел бу турнир ватаным Татарстан газетасы белән берлектә безнең алып барыла. Сынапта иң беренче зур турнир була, ул чагын өчен 11 команда килә, 64 елны 24 көрәшче була. Но сынапта аннар инде Сорман районы беренче урыннан ничә кеше килгәндер. Но шуннан соң инде безнең берничә елдан бул бик популярга булды инде. 70 елларда Муса Җәлил турниры да катнашкан кеше җиңеп чыга Татарстан беренчелегендә. Татарстан беренчелеге үзенең әһәмияте буенча ничектер алай бәяләнмәйди. Ничектер халык шул хәлле менә шу безнең Муса Җәлил турнирында җиңгән кешене аны чын батыр дип кабул итәләр иде. Чөнки әйтик, кайсы бер ярышлар Казаннан, Казан тирәсеннән дә командалар белән үткәрелсә, Муса Җәлил турниры ул менә газетаның да әһәмияте булгандыр инде. Шунлап торып бик күп районнардан күп кеше килә иде ул ярышка. Мин Муса Җәлилнең үзенең әйтик герой буларак та аны бөтен җирдә дә беләләр. 2005 елда Берлинда булырга туры килде. Рейхстаг каршында сөйләшеп торганда сорыйбыз, менә бу нинди здание, Рейхстагтан тыш инде. Бу президент ФРГның зданиесе. Остарак кызыл кирпичтән нинди здание. Бу Мабит төрмәсе. Мабит төрмәсе дигәч без сразу татарлар бит инде. Анда бит Муса Җәлил узарга, анда кирип буламы дигән, анда әле бүген дә бик теге бандитлар утырга дип әйттеләр инде. Муса Җәлил бит ул монда үтерелмәде, лицензия төрмәсендә үтерелде дип җавап бирделәр безгә. Без киттек аның шул лицензия төрмәсенә карарга. Чынлап та ул центрдан ерак түгел. Видео ниләр, съемкалар бара, бер кеше дә юк, сакчылар юк. И аның менә шул җәзалаган бүлмәсендә булырга туры килде. Без инде по пути чәчәкләр алып низеп бардык. Чынлап та ниндидер шум бар иде анда. Шумлы иде ул. Анда 12 илнең стенка бар инде.
Şuşu kişiler boyunca Musa Jalil anda 11 kişi 25 Ağustos'ta 1944 yılında cazalap o'ttirilganligida şu bölmelerde endi. Sınap turib, ol nechikdir shunday ko'ngilda qolatargan ayber. Sınap da bizning bilan bugun yoshlarga kelalar, Xayr hamisha aytib ketdi. Bunda eng ko'p qatnashuvchilar bo'lar. Sınap turib, bizning federatsiyaning boshqa yetakchisi deb aytdik, Murod O'tosh Ahmedov bu yoshlarga kelу uchun Şiratdağı o'tkaziladigan sessiyani da ul kundan ko'chirib, mana shu kunga обязательно Musa Jalilga kelam deb, kelerga kerak deb mana shunday iptasamlar shundan anglag'iz endi bu nendey ahamiyatli ham bizning uchun kurashchilar uchun. Bizda birgina ayber, mana men kurashchilar orasida yashayman. Bir taqir Musa Jalilni tutgan kishini onu butun kishi ko'p kishi bilan. Çünkü ol büyük mertebeli hem zor yarış. Bu bana tak prostağına atıp bulmayı. Bana o kızık bir durumda şunday ne отношение. Kreşke şunday ne zorluğun bilu kuru hem götürür şunu için. Şuna göre Xayr hamisha aytib ketdi bizning komandalar bo'yicha da, ne bo'yicha da hazır komandalar bigrek degan ular professionalni azirlanadilar. Onlar asva deyitler bir oldan deb aytganda yaxshi trenerlarni qo'yadilar. Bu yaxshi terbiyada yaxshi etib hazırlanadilar. Bunda kiminde 30 komanda полный состав bilan keladi. Men nidam ham 4 regiondan kelerga tilak bildirdilar. Tag'in bu yarışga. Bu endi Peremirkasi, Mariel, Mordovya bizning ko'rshi Shuvashiya komandalar, Ulyanskilarda mana 50 tilaklari var deb aytaman. Yoshini o'zdirg'aydi bizga mana. Rahmat. Nafis Nailovich, mana sizning rayonda o'zdiriluvі, Beyiktovda o'zdiriluvі, mana siz o'zingiz tilak bildirdingizmi ham bu rayon kurashchilari uchun narsa berajak? Kurash o'sish uchun deb. Xayrli kun, Xayr hamisha Ravil Guruflovich, hurmatli jurnalistlar. Tizden batırlar bilen dan tutkan Beyiktoy rayonunda Kahraman Şagir Musa Jalil turnisine bağışlangan turnir uzlaşak. Bu bizning jilikte endi bu so'nggi yillarda 3-chi tapkir o'tkazildi. Yildagacha kurash ko'lamda bo'lajak. Ham bu yilgi turnir bizning ochilish tantanasi Beyikjining 75 yilına bağışlab borajak endi. Sizning so'rovga kelganda albatta mana bizda kurashni o'tkazu birinchidan buyuk rahmat Murod O'tosh sizga ham o'zi bizning Rustam G'uliyevich bu bizga bo'lgan turnirni bergani uchun sizga buyuk rahmatim bildiraman. Aning ahamiyati yana kelganda rayonda o'tkaruning. Mana biz o'zimizda kurashli xalq bizning anda balalar kelajak, kurashchilar o'zlarining oilalari bilan mana shunday eng kuchli kurashchilarni qarorga ulardan o'rnak olishga ham patriotik yoqdan tag'inda niq etib o'sib ketirga yordam etishak bu o'zing yoshlarga shu vaqtda kurash tag'inda zo'r ahamiyat, zo'r o'sish bilan rayonda o'sib ketir deb o'ylab qolamiz. Rahmat, sizning so'rovlaringizga ko'chik. Kimlardan nendey so'rovlar bor? Nafis гадәттә мондый турнирларда ялгышмасам актаныштагына шулай булмады. Хуҗалар җиңү яуламый командалар арасында. Һәм сездә дә шундый традиция бар. Бу нәрсә дигән сүз бу кунакчылыкмы? Әллә оештыручыларына зур әһәмият биреп бераз гына кәләмдә йомшарып китүме нәрсә белән? Егетләр монда бит һәрбер команда һәрбер кеше җиңәргә дип килә. Һәм шул вакытка кайсы көрәшче әйбәтрәк әзерләнгән, кайсы команда үзләренең ничек дип әйтим инде сборларын әйбәт итеп үткәргән, шул достойный команда җиңәргә тиеш. Монда сүз бармый, хуҗалар түгелме, көрәшчеләр чыга келәмгә, көрәшәләр,
кайсы кеше шушы җиңә, шул вакытта хөкемдарлык та чиста барга тиеш һәм иң көчле көрәшчеләр җиңеп чыгарга тиеш. Ну, районнарында үзләре битендә әзерләнгәч, үзләрендә басып алдан ук әзерләнәләр, аларга инде үткәрү мөмкинлеге биргәч, хакимият башлыгы да, тамашачылар да райондагы спортчыларның җиңүен тели, алар бик нык сборлар үткәреп, зур хәзерлек үткәрү аркасында монда шул бердәмлек әйтәр бит, өйдә стеналарда булыша дип, бәлкем шулдыр инде. Мин үзем аптырап идем, әйтәм, мин нишләп таныйлар микән дип. Менә 91 елда Муса Җәлил турнирын уткан идем, Батыр спорт комплексында, шуннан таный башлаганнар, Районда әйтте бит, таныйлар дип. Аның көрәшне танытырга мин Фотогыз Ватан Татарстан газетасында чыккач. Ватан Татарстан чыккач, мине таный башлагалар. Мин тә үзебезнең районда җиңүемә, Ватытләшә районда үткәрмәде Муса Җәлил. Ватытләшә районда эшләдем. Баштагы елларда мин Сабарайын өчен шәхси килдем, үзем туган район өчен. Шуңа күрә ул кайда гына җиңсәң дә зур дәрәҗә, зур бәхет. Аның артында зур хезмәт ята. Мин гүяки ул елны Рәвил Гарипов әйтте бит. Муса Җәлилнең кышы 91 елда инде җиң алды монда 90 елны берсен икән. Россия Татарстан чемпионатында, Россия чемпионатында ул ни бар? Көндәшлек. Монда инде үлчәү авырлыкларында да кеше күп берләшүдә бар. Шуңа төрле Татарстан чемпионатында бер үлчәүдә көрәшчеләр, монда икенчерәк үлчәүдә көрәшчеләр. Шуңа күрә без инде яңадан көткән зур түземсезлек белән Раил Нургалиев белән Муса Галиевның көрәшкәннәр, ләкин кызганычка каршылар икесе ике үлчәүдә. Бүген Раил Нургалиев килергә тиеш безнең арага, ләкин ул менә висларын куып әзерләнеп йөри. Шуңа күрә даже монда да килмәде, менә сборлар бар. Бу яки мин килә дип көткән идем. Рәхмәт. Фәрит. Хәерле көн. Раил Нургалиев турында сүз чыкты, хөкемдарлык турында сүз чыкты. Соңгы вакытта интернетны бер аудио язма шаулатты. Бу федерация җитәкчелегенә, спорт министрлыгына барып җиткәндерме, әйтә алмыйм. Шул уңайдан минем сорауым, баш хөкемдар кем була да һәм анда дөрестән дә Биектауның үз кешеләре буламы? Һәрбер ярышка безнең федерация белән спорт министрлыгы утырып карый. Инде менә бу ярышларга да без баш судья итеп Фәрит Сәгаветдин Шәйхутдиновны билгеләдек. Аның урынбасары Аухадиев. Без инде Рәвил Гарипов белән һәрбер нинең судьяны карадык. Алар белән киңәшләшеп, фикерләшеп, төрле кеше төрле фикер. Инде безнең әзрәк ярыш кагыйдәләрендә кеше ялгышырга мөмкин. Безнең мөселманнарда шулай каралган. Әгәр дә синең мөселман кардашың ялгыша икән, или синең карашка дөрес эшләми, аны яшәргә тырыша кирәк, сиңа савап була. Рай җибәргәндер инде, кызык ясап, аны минем туганга җибәргән, мин аны туганга чыктым тәфкилгә, тәфкил митем, сиңа җибәргән бит, ник таратасың республикалап. Журналистларга кызык инде ул, теге. Миңа карадым, миңа кызык ул, теге, әгәр дә мин аны Раилне үземнең ученигем, якын кеше булмаса, миңа көрәшче. Минем мөселман кардашым, миңа кызык ясарга бу, шоу ясарга. Ләкин ул кызык әйбер түгел, мәртәбәле дә әйбер түгел. Мактану вообще ул бер кешегә дә дәрәҗә түгел. Син бүген җиңәсең, иртәгә җиңеләсең. Иртәгә артыннан төртеп күрсәткәләр җиңелгәч, спортта гел җиңү юлы булмый. Син формада бүген, иртәгә формада. Раил бәлкем ялгышкандыр, но ул әйтергә мин кызык итеп әйткән идем. Бер ни янда умысыл. Анда инде судьялар тегеләй, икенче язмасы бар. Анда бер кайчанда безнең анда сөйләшү районнарда булмады. Мин үзем карап утырам, анда Рәвил Гарипов ярышларда катнаша карап утыра. Аны сез карап утырасыз, ул андай. Мин әйтә алмыйм, кайсыдыр көрәш бәйгесендә ике көрәшче көрәшкәндә судьялар умышлы яклый дип. Булырга может, тәҗрибәсе җитмәгәндер судьяның, шунда ялгыш бәйләгәндер, билгеләгән. Ә булай мин эш судьян да, эш районнан, эшдә сговор белән инде менә андый ниләрне күргәнем юк Рәвил Гарипов. Соңгы вакытларда элегрәк мин сизәдер иманы ул булгандыр, теге сөйләшеп, чәшпешене бүгенге көндә андый ни юк. Без аны бетергә тырышабыз. На корне булды андый ниләр, мин аларны исемнәр әйтеп китмим. Андый судьялар да булды безнең әзрәк ялгышкан, кемдер үзенең көрәшен якын күргән, алар инде бүгенге көндә судьялык итмиләр, андыйлар да бар. Безнең карашка, бәлкем алар лай да булмагандыр, но безнең карашка шулай күренде ул. Шуңа күрә без инде үз вакытында чарасын күрдек. Шуңа күрә мин шуны әйтәсем килә монда, бездә шундый әйбер бар. Бүген bütün матбугат чараларында шундый әйберләрне яктыртыра тырыша. Шул кызыклы, тамашачыга да кызыклы ул. Раилнең җиңүеннән популярлык ясарга кирәк.
татар халқын, татар күресшілерін көтере керек. Раилдің теге сүртінгеннен шамалап түгіл түртіп жағарға. Менің шынды Раил дегені түгіл, любой. Халил мен мұнда, Нәфис ме, міне біз шында болсақ, біз күшті болабыз. Татар күшті бола, халық күшті бола. Раилдің аны бұлай да енді, ол бүт популяр жігіт боларға тегеш. Раилдің герой асара керек бүгін бізге. Міне мұнда фотографиясы болсын, етегі жетекшілерінің. Раил кебек шәкілер сирі ғаринысы сілкініп тұрды күрәшкенде, Мұса білен күрәшкенде екісі. Дүпіртеп тұрды, 2000 болмаса 1000 кіші нешік бәлі етті, нешік тамашашы, ненде кескен болды. Бәлкім бізге аны шоу енгізінде оларының кескендештір. Я керектір, щоб теге популярлық алсын, интерес артсын үшін. Но ләкин кішінің теге нашар яғын түгіл. Бір бізе идеалын түгіл, мен де идеал түгіл. Отырған коллегаларда иногда қызып кетіп, дұрыс түгіл фикірлер айтар біздер. Артын ойламеше. Қадар бетінде матбуға чара шынды, биттес кетіп бара. Ол таралды меңа келе, қызық түгіл мейтен, бұл егітлерін нешелер мекен. Бір-екі сені замайтын, тұқтайын демейтен, мен Қали Хамиш көрдің ме деп сене. Әлі оған егітлерге түгіл, қатын қыздар жібере, Раиліне сіңіне поправ ете аласың деп. Мен не сторонник того. Меңа повезло, Аллаға шүкір, әлхамдулилля, мен олай бірлеріне аңлай алдым, һәм мен бүтән кішілерге ете алам. Мен аны олай біріне не сторонник. Тағын бір тәп құрайтам, шында нұқта қойып бітірейік. Рәхмат көтергені бешін бұл сұрауына. Ол бек жауаплы, бек қоталу сұрау. Әлі мен ойлап қойдым бүгін. Раил бес қодағына түгіл, Раил бәкім шоңа да келмегендер бүгін. Шынды сұрау боласын, шында не тоқтатыра керек олай бірін. Менің фикірім шоң. Халил Хамиш, бұл сұрауын енді сіз Фәрид Ярдан... Мені Гүлнар Ильясыны тоже поддержать деп ойлаймын олай бірді. Ол керек түгіл. Ол біз бетін, аның бетандары бірей-бірі бар. Иногда біз спортшыларны ғұммен, спортшыларны түгіл, любой өлкәдә яшәгән шәхесне біз аны күтәріп, матбугат чараларында аны осуждай итәбез, төрле халәткә куябыз. Аның бит балалары бар, хатыны бар, әнисе бар, семьялары бар. Алар аны турында уйлара кирәк. Ол мен сезгә тагын бер тапкыр әйтәм, яхшы шауып барган ат та абынып җыгыла. Җыгылган шуңа күрә. Кызык ясарга можно. Но мен не сторонник аларга. Шәхес итеп асыкларны, менә мин шуңа күрә шәхес. Ул Раилне күтәреп, бүтән менә Раилнең туган җирләрендә Раил абый булам дип, аның авылында, Ләшә районында, Саба районында, Биектау районында көрәшчеләрне күбрәк кисеннәр менә. Урамнан менә безнең бүтәненә әйтәбез бит чалда движениеләр. Менә аларны күбрәк Раилләр булам дип менә килемә китерә алсак, без журналистлар белән бергә, менә без спорт вәкиллекләре федерация. Менә шунда була безнең уңыш. Әтегене мин яратмыйм. Халил Хамиш, мен қалса бұл сұрауның қалқып шығуға да дейхал, чөнки бүгін кілемге шығушы егітлер арасында Раил ең титуллы күрәшче. Менә безнең газетаның турнирында ул 8 мәртәбә җиңде, үзегез әйттегез. Әмма шундый сорау, монда Раил генә түгел, ничек күрәсез, бәлки безгә тренерлар шәхес дисез бит инде, шәхес дигән сүзне телгә алдыгыз, бәлки тренерлар егетләрне очко җыярга, балаларга накрывать итәргә генә түгел, нәкъ менә тәрбияле булырга һәм милләтнең лайыклы тәкъдим итүче баһадири булырга да өйрәтеп үстерергә тиештер. Менә бу мәсьәләдә сезнең фикерегез ничек? Мин сезнең белән полностью килешәм. Исемен әйтмим. Раил түгел. Бер данлы, юк, моны әйтәм, исемен әйтмим. Көрәш бара, 130 килограмм үлчәүдә. Бер танылган көрәшчебез, Мамадов Шаянов көрәшче белән көрәшә, күтәреп алып башы белән кадады. Ул аны башы белән кадыйм димәде, но бераз ук ясады да башы белән кадады. Исикре бери кулларын күтәреп. Мин тиңә звон әйтәм. Ник син шулай әйтәсең әйтәм. Biz гомер көрәшкән вакытта көндәше безнең үстенә төшсәк, киләдерик тә авыртмадымы, накырып күтәрәдерик булышадыр. Ә мин карап торам кадәр. Азверели, ничек була ул татарча? Йырткычландылар. Йырткычланып барабыз. Мин гомер буе безнең көрәш дуслаштыра, татулаштыра иде. Biz келемдә теге бер-беребезне ничек изәрдәй булып көрәштек, ә келем читендә дуслар. Гарипов Рамил, көрәшче, Вакиф Тимирбаев, безнең келемдә без бер-беребезне җиңәргә дип көрәштек. Менә мин аның иң якын дусларым булган көндә. Мин дусларымны таптым, Фиделләр, Муртазиннар, Фоннер Мөхәтнәләр, Рафак Шамиловчлар. Мин нәрсәгә әйтәм моны? Шума газман әйтәм, шунда утырган җирдә көрәштә. Син нигә әйтәсең әйтәм. Син минем алдым әйтәм, бөтенләй дәрәҗәңә. Ул может кабыргасын сындыргандыр, муенын сындыргандыр. Килионна әйтәм, безгә бит бүген менә көрәшнең кагыйдаларын үзгәртүдә мин күрәм, әзрәк инде теге накрыванияларның любой ценой
Менде мүмкіндік бар жеңерге. Күндешін өлсе өлсін, бәлкім бұл телевизорда біздің теге бойларını көрсетудер теге, анда бит міне телевизорны көрсін, матчны көрсін, анда соғышалар, қан, не, бәлкім шумнан да әзірек өрнек аларды. Мен сіздің білен полностью келешем, бізге тәрбие ойшылығы, чтобы егетлерін енгенмесін. Олардың бит алар әти әнилер алар, әти обилар алар, кімдердің әнилерінің балалары. Обилар алар бит иртеге қайтып бит енгені. Алар бит тұрмыштың давам етесі бар, семьяны алып барасы бар. Шоңа көре біздің ол наоборот шынықтыру, бірлештіру күшейте тұрған. Белгілі мен шуны айта аламын сізге, мына кімдер күреш білен күреше, ол зор бик ихтияр сұрай. Бик ауыр спорт түрі ол, иреклі күрешке қарағанда да ол, самбо, дзюдоға қарағанда да, чөнки белге поясыны бәйлеп қойғаш, анда маневр ясарға, приемнар ясарға ауырая. Бүтін спорт түрлерінде да жеңілірек. Шоңа көре бик көп нагрузка, ол әзірек мені күрешшілер, мен өзімде күрешшілер айтам, айта аламын, әзірек скучнырақ та ол бізге. Шоңа көре мында тренерлар ойларға тиеш, балалар күреші келгенде әзірек теге мини-футбол ойнатып разминка вақытында, баскетбол, балалардың игровой, гіл күрештеген есе, ол кете, күні бойы шабыр терге батып, терлеп, анда бір-біріңне қаман етіп, жылқып, үстіңе түсіп, егерде шындай ғана болса, балалар келмей. Шоңа көре мында тренерларға мен әмейлеп тұрам, Раугевич, бізден Алла бірсе Павловский академиялен бірге семинар өткерек керек, енді балалардың еші көбірек тартырып формуларын өйдіра керек. Аны ойындарына берек керек. Міне біздің келген уақытта біз өзіміз ойнатырған едік, баскетбол ойнатырған едік, біз право жылыныр үшін топны алып барып неште болса кольцоға кіртірек. Қызық бетінде. Командаларының бөліп ойнатадыр. Ол балалар келсіндер ойын түрлері арқылы жылтырға, аларының харакетлендерге физик активларын артыра керек. Шонда ғана біз артыра алабыз ихтибарны күрешке. Халил Хамитович, фұрсатынан пайдаланып, менде бір тәқдим кірттім әлі журналист боларақ, һәм шеттен күзетуші боларақ күрештен, біз тәрбие һәм шәхес турында сөйледік, һәм күрештен шуратларны рухландырушы нәфис зат, һәм хатын қыз кілемге шығып, ират белән күреше башлый, миңа қалғанда бұл эстетик яктан да бик матур күренеш түгел. Һәм тәрбие чарасы боларақ та бик үтемле түгелдер кебек тоела. Мен сіздің білен келішем, Раугар Хуши бізге ойларға керек, районларға Сабан тойларында хакимет басшыларына хат жібере керек. Чөнки булду тоже менә ул бик начар сыйфат. Роликны тараттыларны Атлашрайның Шәткә авылында булган ул кычкыралар, комментатор теләсә әйтә, хатын-кызлар алар беренчедән алар әзер түгел, формалар да әзер түгел, теге хатын-кыз киеменнән мин тагын бер тапкыр әйтәм. Миннән монда бер әйткән бар. Ул көрәшә торган апайлар хатын-кызларны әниләрегез, апайларыгыз дип күзәтер идек. Кем оештыра ул көрәшне? Синең апаң шулай чыгып көрәшсә, синең апаң турында шулай комментировать итсәләр, әниегез турында алай ярамый. Ул дөреслекле түгел. Гомумән, быел инде безнең алай бер узачак спортивный фестиваль, Үзәк стадионда булачак финал ярышлары, анда безнең Билбау көрәше буенча хатын-кызлар нидә бар. Мин даже Билбау көрәшендәге хатын-кызларны быел хотя ул реестрда бар, татар көрәшендә бит юк ул. Андый татар көрәшендә спорт төре юк. Әле безнең Билбау көрәшендә бар хатын-кызлар арасында андый ярыш, дисциплинасы бар. Мин аны кертмәдем. Әйтәм, хатын-кызлар арасында Билбау көрәшендә кертмибез даже. Миңа инде анда әзрәк район вәкилләре тавыш чыгарып карады. Безнең чемпион мире бар, тегеләм әйтәм, хатын-кызлар безнең көрәшми. Билбау ниме, шуңа күрә даже фестивальдә да быел көрәшмәдек. Көрәштермибез. Мин сезнең белән фикерегез белән килешәм. Аны тәртипкә салырга кирәк. Әйтик, яны журналистлар күтәреп чыгара кирәк, проблема итеп, шоу түгел. Менә кызык ясап. Шелтә белән район хакимиятләренә әгәр дә прессада күтәрсәк, бергәләп без аны. Бер район менә кем укылатылган, кайсы матбугат чараларында район хакимиятләренең фотографияларын куеп, мин шанам, ул нигә киртә куйлар дип. Миндә бер ике генә тәкъдим бар, менә бу ярышларны 80нче елдан бери карап, анда катнашып, язып дигәндәй судьялык итеп алып барып йөргән кеше инде. Менә без инде сөйләшәбез, без читкәрәк киттек бу хәзерәк монда. Теге вакытыяк ниләргә кирип киттек. Вакытыяк түгел инде алар. Менә без әйттек бит инде, Муса Җәлил действительно теге дөнья күләмендә танылган шагыйрь. Менә аның туганнары бар әле, оныклары бар. Хатыны үлде инде, кызы оныклары, аларны чакырырга кирәк. Аннан соң менә бу турнирга дип әйтәм. Аннан соң Муса Җәлил премиясе лауреатлары бар бездә, шагыйрьләр ниләр. Аларны чакырсаң да начар булмас иде менә бу турнирга.
Андан соң теге үткәрү урыннары, менә мин беләм, башта Казанда үткәреләдер я ул. 87 елда беренче тапкыр Чаллыда үткәрелде, Чаллыда бер 5-6 тапкыр үткәрелде инде һәм менә Күчтүл районнарга бу әйбәт. Ләкин бит Муса Җәлил дигән исем тагын калкып чыга. Муса Җәлил туган Оренбург өлкәсендә, беләсез инде, Мустафа авылында. Бәлки шунда бер елны үткәрергә кирәктер, Муса Җәлилнең туган җирендә, бу турнирны. Әлбәттә, анда чыгымнар булыр инде, 1-2 келәм, 2-3 келәм алып барырга туры килер анда, башка әйберләр, теге бүләкләрне үзебездән алып барырга туры килер. Ләкин аннан соң ул Мәскәүдә эшләгән бит, сугышка кадәр, Муса Җәлил. Әник Мәскәүдә дә бер тапкыр үткәреп алмаска бер елны. Менә 67 тапкыр үткәрәбез дип мактанабыз. Бу инде ни, аннан соң менә бу Муса Җәлилгә шуның медальләрендә дә Муса Җәлилнең хотя бы һәйкәлен куярга кирәк ана, теге Кремль янындагы медальгә, грамотага. Менә Муса Җәлил тоныкланып каламында дип әйтмәкче булам мин. Менә шул турда уйларга кирәк. Медальләр һәм грамоталар эшләнде, аларда барсында да Муса Җәлил сыны бар. Ол бар, элек тә бар иде Алсабек дип әйтсәз. Бу бер, икенчедән Мәскәүдә ел сайын балалар арасында Муса Җәлил турниры уздыра. Аны ялгышмасам Россия күләм федерация карамагында Мәскәүдә оештыралар. Мәскәүдә вәкилләр. Ул күп еллар дәвамында бар инде турнир. Мустафа авылында уздыруга ничек карыйсыз, сезнең фикерегез ничек? Әйтәсез? Әйе. İptaşlar sınıfta biz bir yılını vardık federal sabantı ütkərgə Volgograd şəhərinə. Biz vardık indi avtomobil və maşinalar bilən. Hem biz studiyalar bilən, anda bir onlar studiya bulğandır indi biz. Mustafa Avullu qırıyından ötdük. Allah mənə qoşdu, biz tuqdadıq, müziğə kirdik. Bu oğul iyi şekilde bir iyi, oğul Musa Җәлилнең müziği. Onda var şundi toş neden koyulgan stellinde, şunda onun barelyefi var. Bu oğulda oltuğan degen. Hem onda bizge 15 minutluk ko'rsatdilar kinokronika şekilde. Şuşu prezidentlermesinin işlerin, qayda men bildim, 50 min şunda özüm bilen algan infotolar. Şuşu müziğe, şuşu fotolarını kaldırdım onlarga. Sınıp durup, şunsығına var, onların üzerine silahı boyunca bu oğulda Musa Җәлилнең bir tuğanı da kalmagan. Mine neser, nette, mine bulay xalığını yaratar, şulay şeyler, indalar şunda şevşerdə bit. Bir kimde kalmagan, sınıp durup, ol Orенбург өлкәсенә керә бит инде. Монда инде Халкамис belki şularның спорт комитетына чыгып, нитеп шулай оештырылганда, аны оештырып булачак. Оештыру мәсьәлесенә без аны оештырырбыз, добро булса инде. Аны өйрәнергә кирәк. Беренчедән, biz бит инде зурлар арасында, балалар арасында бәлки үткәрергә кирәктер шундый турнир. Бәйге федерация, безнең Россия федерация, көрәш федерациясы белән сөйләшеп, чөнки аның үткәрергә бит урыны кирәк, или җәй көне матур вакытта ашык һавада үткәрергә кирәк инде площадкада. Анда бит аның кешеләрне урнаштырырга да кирәк. Атлас абый сезнең фикер. Yok, аның мин фикер шул, аны туган авылында түгел, Оренбург үзендә үткәрергә була. Просто бер елны үткәреп карарга кирәк. Аннары тегеләрдә может китәр ул. Турнир булып үзләре үткәрә башларлар дип әйтәм. Безләр ярдәм итәр дип әйтәм. Сезнең белән. Аннан соң сезнең беренче әйткән ниләр буенча да эштәлеген баету өчен нәфис уйларга кирәк. Вакыт бар әле. Атлас абый хаклы сүзләр әйтә. Чөнки карарга кирәк. Спорт нишәсенә түгел, бүтән нишәсендә менә без әйткәнчә. Муса Җәлил премия ялгышлар бар, лауреатлар бар, ниләр уйларга кирәк менә та. Әле туганнары килә торган инде, мин хәтердә әле. Иншалла кигәннәр хәтердә. Рәхмәт. Тагын нинди сорауларыгыз бар? Xayrlı günler. Halkam siz yalgış işitmeden olsam, körəş bilən şöğrənişlər bugün gündə 10 min deyib etdiniz bağay. Mana qədər 30 min deyib degan sonlar aytılay turğany. Bu 10 min qoyan jıyıldı, indi tugəraklarga yürüşlərmi, yarışda qatnaşışlarmı, indi sonlar bu negizlənə. Biz sonlarını яңарту өчен соңгы вакытта менә җибәрдек районнарга опрос, сорау. Алар безгә шул тутырып җибәрделәр шартнаманы. Анда бар безнең күп мәшгульләрне ничә яшьтән әйтик? 13 яшьтән 15 яшькә зурлар арасында безнең 10 мең
68 кеше. 9068 кеше безнең. Хәзер менә хәзер безнең районнар арасында зирәк аңлашылмаучылыклар бар. Алар без белгән идек, безнең цифрлар башка дип. Безнең хисап белән 10 мең. Төрле статут бар шуңа күрә. Анда һәрбер районда ничә ковер киләм анда. Әйтик 12-гә 12 киләм бөтен размерлары белән. Без аны яңартырбыз, сезгә ул ниләрне бирәбез, соннарны. Хәзер менә бер атна эчендә без аны яңадан барлап бетерәбез. Уточняющие ниләр бар анда моментлар. 236 ковер ул бер кайда китмәк шаны түгел бит ковер бар. 236 ковер безнең татар көрәшендә, 101 ковер Билбау көрәшендә. Анда бит тегесе дә Муса көрәшәләр. Безнең бүгенге көндә 337 ковер бар, киләм. Ул бер генә Россия регионында да юк. Мин сезгә шуны әйтә алам. Аннары безнең яңадан әле кемнәр татар көрәшендә көрәшкәннәр заманда, алар күчте Билбау көрәшенә. Бүген 4000-нан артык көрәшче безнең Билбау көрәше белән көрәшә. Анда безнең аерым тренерлар эшли, безнең 100-дән артык тренер эшли. Бүгенге көндә 176 тренер эшли безнең татар көрәшендә. Аның 100-се штатта, менә только татар көрәше белән шөгыльләнә. Ул данныйларны біз сезгә менә бер атна-10 көн эчендә бирәбез. Рәтләгез булса, Раугаров штабы булу, без аны бергә киңәшеп, Марат Гатышның поручениесе яшәдек, и үзебезгә дә соннарны беләсе килде. Шуңа күрә элек булгандыр, анда бәлки мин уйлап торам, мин сезнең фикерегезгә җавап биреп соравыгызга. Элек национальный виды спорта бар иде. Анда бүтән төрләрдә бар иде. Шуңа күрә 30 мең. Хәзер инде бүленде безнең Билбау көрәше үзенә 4 мең, татар көрәше үзенә, тагын ничә башка төрләрдә. Шуңа күрә бәлкем шундый цифрлар йөргәннәр санарды. Бәлкем кимегәндер. Но мин әйтәсем килми, теге әгәр җидә көрәшкәннәр икән 160-70 кеше, алар ярышларга йөргән икән, ул бүген 0-га төшмәде бит инде, барыбер шулай ук бара. Анда минем бер шаган цифрлар бар, Әлмәттән дә бигә 67 генә кеше, Әлмәттә бит күп шулдана. Бәлкем бу форманы тудыручы кешеләр игътибарсызрак булганнардыр. Минем җидем спорт комитеты рәисләре төрле мәсьәләләр буенча мин әйттем, яңадан һәрберсен күтәрдем, яңадан карагыз әле дип җибәрдем. Менә хәзер яңартып җибәрәләр, без сезгә цифрларны бирәбез. Но мин санап, анда бездә юк дип әйтеп, шуңа күрә 10 меңнән артык дип әйтәм. Кайберләре биреп бетермәгән. Балалар күп шөгыльләнгәнлеге шулай ук исәп алынган, әйме? Билешендә бар анда возрастларында мин сезгә менә бүленгән. Анда даже 13, 14, 11, 10, 11 Анда балалар да бар, өлкәннәр дә бар, ветераннар да һәрберсе бүленгән. Кайсы районда ничә кеше? Менә ул таблицалар бик кызык, минем үзем өчен дә кызык, яңартасы килде. Кайсы районда ничә тренер эшли, ничә яшьтә ул тренер, бер ставкада эшлиме, 0.25ме, ниме бик кызыкмый формадан. Безгә ни өчен кирәк ул? Безгә программа ясадык. Һәм безгә кайда игътибар бирә кирәк? Тренерларга өстәмә түләүме? Анда күпме тренерның зарплата алганы бар һәрбер районда. Ничә тренер фамилияләре язганда бик, зур эш башкарылды. Менә шуңа күрә без аны хәзер йомгаклап, без инде аны программа нигезендә формалаштырып ятабыз. Менә тоже атна-10 көн эчендә булып, инде җитәкчебезгә шундый хат белән мөрәҗәгать итәбез алып бирсәләр. Бөтенесе әйтерәс, мин яхшы килә. Огонь вызывая на себя дип аталай. Рахмат. Тәмеш, алай сөйлей башлагач, тагын бер сорау бирим. Турнир буенча бирим. Шушындай зур турнирларда җиңгән җегетләргә Татарстан күләмендә стипендия билгеләү тәкъдиме бар иде. Бу тәкъдим нинди дәрәҗәдә тормышка ашырылды? Менә кай тирәдә без тормышка ашыру юлында? Bir cümle әйтеп алайм. İptaşlar менә яхшы хәбәр инде бу. Без күп еллар, соңгы елларда Муса Җәлил турнирына баштарак инде 10 мең булгандыр, 20 мең булды инде. Монар 30 мең беренче урынга. Без быел Марат Гатышның тәкъдиме белән киңәштек тә беренче урынга 50 мең биргән. Муса Җәлил турниры мондый суммада бирелгән югы. Икенче урынга 30 мең һәм өченче урынга 2.5 мең бирелә. Стипендияларга килгәндә ул безнең бирелә Татарстан беренчелегендә сборный командага, утып беренче булган егетләргә һәм Россия күләмендә тагын Россиянең чемпионатында атсалар, аларга шулай ук бирелә стипендия Россия күләмендә. Ул беренче урыннарга куядыр 5 мең, өченче урыннар ойга инде, икенче урыннарга 3500 һәм өченче урыннарга 2500 тирәсе. Еллар мин сезнең соравыгызны аңладым.
Біздің хөкүмәтебезнең карары бар спорт министрлыкта. Спорт төрләренә балалар арасында башлап тазырларда әйтик. Россия беренчелегендә, Европа беренчелегендә, дөнья олимпия уеннарында катнашканнарның һәрберсенең стипендия нормалары һәм ниләре бар аның. Бәлкем сез әйткәнчә, мин сезнең сорауыгызны аңлап, менә бу программа Раугаев эшкәртеп карагадыр. Безнең беренче титуллы ярышка шу программа içinde кертә алсак, без аны яклый алсак, саклый алсак, яхшы фикер. Бүгенге көндә 5000 генә түгел, безнең бит инде бар профессиональ рәвештә бүгін шөгыльләнә торган җегетләр. Теге аларның смыслы жизни, ул теге акча эшләү чыганагыда ел дәврендә катнашып килә торган бүтән илләрдә бар. Шуңа күрә аны уйласак, әгәр дә без аны башкарып чыга алсак, яхшы ярдәм була безнең көрәшләргә. Рахмат. Сорауларыңыз бармы? Сорауларыңыз булмаса, бәлки сезнең журналистларга, тамашачыларга тилекләрегез, тәкъдимнәрегез бардыр. Нәфис әйбәтләп чакыра, Нәфис. Әйт, что? Ивла плов була деген бесплатный. Тамашачыларга. Тамашачыларга, көрәшчеләргә барысына да ие. Нәрсә бу иштәре плов? Плов Булмаса килмибез. Самый кызык көрәш була. Юк, нәрсә тагын кызык чаралар көтә тамашачыларны менә. Может быть, алар тамашачылар арасында машина разыгрывать итә, мин белмим. Мин нәрсә кызык тамашачылар ничек чакырасыз? Юк, машина. Сол плов белән ниттегез, дөрес әйттегез. Барлык кунакларга да плов белән сыйлашабыз бесплатно. Шуңа күрә дә итәкегә тырышыгыз. Обидлар калмаска может. Барыгызны көтеп калабыз. Бик тоже безнең бик тоже җирлегендә. Менә бер сорау. Иптәшләр, менә сез сорау бирдегез. Нишләп менә 3нче тапкыр соңгы 5 елда аларда Муса Җәлил үтәде. Мин инде күп шушы ярышларны исторда катнашкан кеше буларак, сынапта менә безнең булды районнар, кайсы бирләре Нефтяной районнары инде атасам инде үпкәлиләр ул районнарны. Алар бездә үткәрәбез дип бер ел ышандырып йөрделәр дә. Бер-икесе соңгы моментта менә бер ай ярым кала ничектер кырыйга китә башладылар. Но гел кешедән ышангач бит инде без риясыз кешенең сүзенә ышанабыз да бит әле. Менә шундый отказ шикелләргә әйбер булгач, минем кылт итеп искә төште Рөстәм Гали улы. Чынлап та ул кеше, уникаль кеше, ул көрәшне шул хәтле каты ярата, нык ярата. Аңа менә дәүләттә әле хәзердә әгәр дә Рөстәм Гали ничек сәламәтлегез, ярый улай әйбәт, әллә чыгып бераз көрәшеп кирикме дисәң, тора да чыгып көрәшеп керәбез любой кеше белән. Менә шундый көрәшне ярата торган кеше дип әйтәм. Кирелгән кеше шуңа күрә. Һәм Марат Гыш белән тиз генә без киемәшеп алдык та, ярышны үткәрергә булды Биектау районында. Но әле әйтмим, кичә бер гомер булмаган бер районның җитәкчесе кичә чыкты, әллә инде ул теге Рөстәм Галиевның авторитеты шулай үсәт итте уйлыйм икән. Киләсе елга бездә узыр булмасмы икән дип, Нефтяной районыннан. Әле бердә булмаган район. Бар районнар, район җитәкчеләре, алар аңлыйлар. Эңгел Навапович безнең шәп китте, монда республика җитәкчелеге булып. Бу ярыштан районны ничектер җыярга, районның рухын күтәрергә, духын күтәрергә. Чөнки менә Рөстәм Галиев әйтә, анда бер киләләр, торалар торган өчен акча түлиләр, анда райондагы гостиницаларга табыш була, эшмәкәрләргә табыш булалар, шундагы ризыклар ашыйлар. Ниләрдә аннан кичкенә генә бәләкәй олимпия уеннары кебек, бәләкәй генә районнарга билгеләнгән өчен тора торган урыннар кирәк. Бүгенге көндә Биектау районының географик урнашуы да уңайлы, кемдер Казанга яшәүләргә морт урыннар җитмәсә, килергә уңайлы. Без инде ул якларында уйлыйбыз. Ләкин менә мин газетага кире кайтып шуны әйтәсе килә. Элек бит юллар да юк, мөмкинлекләр дә юк, авылдан килеп булмыйдыр карага. Барыбыз да инде Ватан Татарстан газеты көтеп, кем батыр калды микән, кем микән дип менә ул шуңа күрә күпләрнең чемоданнарында саклана. Минем бер туган апам кайтты, Чебоксарда яши ул бүгенге көндә. Менә энем дисенә саклансын әле дип Ватан Татарстан газеты кайтты, аларны саклап торган бүгенге көндә бик кадерле, ул вакытта, көчле вакытта, көрәшче вакытта бик күрмисең. Чәчләр дә бар бик матур вакытта, Аллаһка шөкер. Менә шулай, шундый фотографиялы, диле
Фотографияларны табу бәхет. Менә балаларга, оныкларга калдырып, шундый калдыра торган әйбер, бүгін битендә бөтенебез IT, бөтенесе электронный, бу әйберләр буыннардан буыннарга саклана торган. Шуңа күрә менә мин Гөлнар Ильясов сезнең җитәкчелектә Ватан Татарстан коллективына, элекке елларның эштән җитәкчелеккә бик матур эшләп килдек. Киләчәктә дә дәвамлы булсын турнирыбыз. Ансы безнең кулда инде, без ничек менә саклый алабыз. Ул бит газетында саклануы, авылларда укулары, ул тоже бер тәргеш. Ул бергә менә әгәр дә сакласак, бүген булачак шундый газетлар сандыкларда булмаса инде бөтенебез электронга япшабыз. Шуннан гына карый торган булабыз. Рәхмәт. Әйтәсеңме? Коллегалар, бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Хәлил Хәмитович, Равил Гарифович, Нәфис, сезгә рәхмәт безнең чакыруны кабул итеп килгәнегез өчен һәм әлеге көрәшне оештыруыгыз өчен. Биектау турында минем дә бер-ике сүз әйтәсем килә. Рөстәм Галиуллович белән берничә тапкыр без күрештек әлеге чараны оештыру барышында. Чыннан да менә бөтен күңелен биреп, көрәш өчен, район өчен һәм газетаны яратып эшли торган кеше. Матур көрәшләр булсын һәм чын батырларны ачыклык. Барыгызны да көтәбез. Кемнәр спорт ярата, хәзер Батыр спорт комплексына күчә алабыз бергәләп. Анда хәзер безнең дзюдо федерацияның отчет җыелышы була. Рәхмәт. Әйдә. Жауап бергә куркам да инде. Әйдә тәсәр. Ай, рәхмәт. Сезгә кирәгрәк. Инде. Кагыйдә турында яхшы хәбәрләр булды. Без 26 декабрь көнне президент Türkiye Marat Ötürüsü tekselliğinde ondan bir açık da olsa şu vakitte biz karak gittik Covid'e biraz ilgili boyunca meselelerine. Manda biz hazır üzümüzün kıraş kekliği açıp biz bitinde direkt rüzgar tuttuğu güzel küresinde formülasyon kıraş alırsanın dedik. Halının sıralını iske alıp biz hazır üzümüzün elik forma koyduğumuz futbol kuruluşu yaşayan kampanya. Şu futbol kuruluşu hem küreşimiz onları 2 minut beylemiş, o da şey olsun. 2 minutla beylep küreşimiz. Sonra 20-30 sekund küreşleşecek sistem var. Onları hani uzgarışı boyunca etkende biz hazır ne güreşi bitinde tırışıp, anda priyomlar kullanıp, kütleri bizden olayken, biz hem onun gönderişi istakalır, bu osta olayken, nakrivan edip atalayını, o vakitte biz osta действие yapsam, kütleri var действие yapsam güreşiye, güreşini bilmeyiz. O bizim tutar güreşine yakın oluyor. Eğer de 2 tapkır indi Yani sağ olunuz. Yani iki dakika mesela tamam şu destini yapsadı, kurtarıp aldı, dağın arkasına yattıyken nakırvayt itken kişiye olur. Çünkü bir de sersemin nakırvayt konuştu. Onunla bitmekin bir bakar. Atırsın motor kreşiler. Buna sonra kişilerge korkalar başladılar. Onlar biz indi tağın uyladık. Bu kreşten gelgen günü, günüşü günü, benim Ferit Sakıtınız da var. Biz qarıyız. Biz tağın kreşte ne kadim İslamiyet'e kreş geziye getirmişe, onu yaşırttığı için tağın bizi sen de onları okudu alacak. Selam, görüşmedik tabii de. Yüz görüntüleri. Kırgen şu sesim kireydi. Oğlum kimdi? Mintigen деген сұрап алам. Чемпионаттарда biz керек болсақпыз mı? Siz керек болсақ. Келешек. Видео, фото. Biz küttük. Sen bugün nasıl beğendin? Да. Как обычно? Да. Yaxşılab işlerge как обычно. Да, да. Былай қалай? Нормально. Нормально şuna kireydim. Sonra 2 күнге аласың. Yaxşı. Yaxşı yani.
Rossiya dinamik söz aytib alırsınız mı? Aytırmı? Qarşı bu işler, xalqira yarısa olur.